Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алгатаба кайбер темалар турында. КамАЗда һәм КФУның Йоршолы институтының инженеринг үзәгендә булдылар. Йоршолыга Россия мәгариф һәм фән министры Валерий Фальков һәм Татарстан башлыгы Рөстәм Миңнеханов килде. Гимн башкару яңа форматтагы сыйныф сәгатьләре Шолда педагогларның август конференциясе узды. Артистлар чыгышы чәчәк композицияләре транспортта бушла йөрү 30 августта республика һәм шәһәр көнен билгеләп үтәчәкләр. Йоршолыга Россия мәгариф һәм фән министры Валерий Фальков һәм Татарстанның башлыгы Рөстәм Миңнеханов килде. Эш визиты барышында олар КамАЗ һәм КФУның Йоршолы институтының инженеринг үзәгендә булдылар. Икенче объектта шулай ук безнең төшерү төркемендә булды. Когда мы начинали, ни кондиционеров, ничего не было. Значит, ручная руль вот такой большой. Здесь педальные базы, это все как на... Все доработано. Да, автомат. Это последняя версия. Республика башлыгы Рөстәм Миңнеханов илнең ат казанган спорт мастер, ул берничә тапкыр Россия һәм Европа ярышларында җиңүче. Шуңа күрә ул тәкъдим ителгән техниканы яхшы белә. Бирдә исә КамАЗ мастер, йөк машинасы һәм баги. Шуны да билгеләп үтәргә кирәк. Гепард Рейсинг экс катнашучылары КФУның Йоршолы институты студентлары. Я был руководителем и пилотом своей собственной гоночной команде, которая называлась Гепард Рейсинг. А сейчас с этого года я работаю уже в команде КамАЗ Мастер и являюсь кандидатом в пилоты. Башка студентлар шулай ук үз проектларында тәкъдим итте. Аларның кайберләре КамАЗ автогиганты индустриаль партнер белән берлектә тормышка ашырылган. В данном случае мы, например, изготовили детали. Это шестерня редуктора заднего моста и вал после механических испытаний, который также был проведен в научно-техническом центре КамАЗа. Двигатель работает на 240 бар, мы повышаем давление бара и проверяем коленчатый вал на расчетах, которые действуют силы на данный двигатель. Соответственно, повышается мощность двигателя, и мы проверяем, выдержит ли двигатель данное давление. Очрашу ахырында мөхтәрәм кунакларга алдынгы инженерлык мәктәбен үстерү планын тәкъдим иттеләр. Перспективада 3 ел эчендә бакалавриатның 4 яңа белем бирү программасы, магистратураның 5 программасы һәм инженерлык кадрларын алдан әзерләү өчен бер специалист ачу карала. КФУның Йоршолы институты базасында ул 2 ай дәвамында эшли. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, яңа буын мәктәпләрен булдыруга бөтен ил буенча 89 вуз дәгъва иткән, әмма аларның 30-ын гына сайлап алганнар. Алдынгы инженерлык мәктәбе машина төзелешендә махсуслашан төп партнер КамАЗ. Мы будем отбирать и приглашать к себе ребят не только с нашего региона, а в целом со всей России, потому что высшая инженерная школа в области автомобилестроения будет только в городе Набережные Челны. 2030 елга кадәр алдынгы инженерлык мәктәбе эшләгән вакытта 9000-гә якын белгеч чыгару планлаштырыла. Моннан тыш Мәхмүд Ганиев алдынгы инженерлык мәктәбен гамәлгә ашыру кысаларында кампус төзү концепциясен тәкъдим итте. У нас огромный дефицит мест в общежитии. Он обещал помочь в этом направлении по выделению средств на финансирование строительства общежития и нового лабораторного корпуса. Югары уку йортында финанслау киләсе елда башланыр дип өметләнәләр. Тулай торакка һәм лаборатория корпусына проект смета документациясе инде әзер. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Гимн башкару яңа форматтагы сыйныф сәгатьләре бу хакта педагогларның август конференциясендә сөйләделәр. Чара Удымнар полингваль гимназиясендә узды. Анда Шоллы мэры Ноль Мәхдиев та катнашты. 1 сентябрьдә нинди үзгәрешләр булачагы турында хәзер сөйләрбез. Конференцияның рәсми өлеше башланыр алдыннан традицион күргәзмә ачылды. Биредә балалар үзләренең иҗат җимешләрен күрсәттеләр. Мәсәлән, Хәсән Сиражев КамАЗ мәдәният йортының эчке ишек алдан реконструкциялар макетын эшләгән. Малайның сүзләренә караганда, әлеге территория җәяү йөрү мәйданчыгы һәм ял итү зонасы булырга тиеш. Минем монда ишек алдында бакча булачак, фонтан, сцена, амфитеатр, кафе һәм скамьялар инде. Хәзерге вакытта внутренний дворик ул иске әйберләр өчен бер свалка гына шикелле. Безнең балалар техник иҗат үзәгенең воспитанниклары дворга барып, үзләре бөтен замерларны снимать итеп, 1000 бергә 1000 итеп проект ясадылар. Тимур Хабиров гибрид яктырту системасын булдырырга тәкъдим итә. Проект авторы киләчәктә бу акчаны яңа калдырырга ярдәм итәчәк дип ышандыра. Я хочу внедрять в здание
линзы и зеркальную трубу, которая рассеивает солнечный свет, чтобы экономить электроэнергию. Она экономит до 45 тысяч рублей в год и очень хорошо себя окупает за 7 лет. Әмма әлегә бу проекттар хыялдагына, әмма мәктәп программасындагы үзгәрешләр турында алай әйтеп булмый. Яңалыклар барлык белем бирү учрежденияләрендә 1 сентябрьдән гамәлдә булачак. День знаний в этом году начнется с поднятия государственного флага Российской Федерации и исполнения государственного гимна нашей страны. С 5 сентября вводится новый формат классных часов, посвященный ценностям российского общества. Разговоры о важном. Әмма мәктәп программасын яңартудан тыш биналар эчендә дә үзгәрешләр булды. В 2022 году из бюджетов всех уровней выделены серьезные финансовые ресурсы на капитальный ремонт учреждений образования, ремонта пищеблоков. Напомню, что в течение последних 7 лет ежегодно в школе, вернее в городе, открывается по одной новые общеобразовательные школы. И этот год тоже не исключение. Быел 69-нчы комплекста яңа мәктәп ачылачак. Ул Ярчаллыда иң зурысы булачак. Белем бирү учреждениесе 1500 укучыга исәпләнгән. Айзилә Шәймөхәммәтова, Илмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Яршалыда Зәп бистәсендә юл хәлакәте булган трамвай рельстан төшеп китә һәм баганага килеп бәрелә. Безнең төшерү төркеме вакыйга урынында булып кайтты. Трамвайлар хәрәкәте ябык. Моның сәбәбе гадәти булмаган юл транспорт хәлакәте. Сәгать 11ләр тирәсендә Низаметдинов урамы буенча хәрби комиссариат тукталышы янында бер вагон рельстан төшеп, электр тапшыру линиясе баганасына бәрелә. Авария нәтиҗәләрен бетерү өчен махсус хезмәт вәкилләре оператив рәвештә хәлакәт булган урынга чыккан. Берничә сәгать дәвамында транспортчылар трамвайны электр тапшыру линиясыннан айырды. Вагон йөртүчесе булган хәлне шәрехләүдән баш тартты. Тик без аның белән камера артында сөйләшә алдык. Трамвай йөртүче сүзләренә караганда, ул рельстан төшеп китә һәм шунда ук баганага килеп бәрелә. Салонда барлыгы 10 кеше булган. Бәхеткә каршы зыян күрүчеләр юк. Авария нәтиҗәсендә Медгородок Юхиди участогында иске тармак буенча 2 якка да трамвай хәрәкәте ябык. Булган хәлнең сәбәпләре ачыклана. Айзилә Шәймөхәммәтова, Рустам Бикмөхәммәтов, яңалыклар. Артистлар чыгышы чәчәк композицияләре транспортта бушла йөрү. 30 августта Чаллыда бер юлы 2 бәйрәм. Республика һәм шәһәр көнен билгеләп үтәчәкләр. Чаллыларны бай күңел ачу программасы да көтәм, тулырак алдагы материалда. 30 августта Татарстан Республикасы һәм шәһәр көнен бәйрәм итү уңайыннан күңел ачу чаралары Ярчаллының барлык 3 районында да узачак. Хәсән Туфан проспектында Шулманнан алып Раскольников урамына кадәр 10 сәгатьтән Акварель 2022 чәчәкләр фестивале эшли башлаячак. Сәгать 11дә ипподромда от спорт ярышлары, шулай көрәш бәйгеләре узачак. Энтузиастлар бульварында чаллылар Татарстан рәссамнарының репродукцияләре күргәзмәсен күрә алачак. Чара кичке программа белән дәвам итәчәк. В 17 часов на Майдане парка Прибрежный пройдет театрализованная программа «Любимый Татарстан» с участием творческих коллективов, спортивных объединений, участия образовательных школ. В программе будут раскрыта тема любви к родине, многонациональной дружбы народов Республики Татарстан, достижения города в области спорта, образования, культуры. Общее количество задействованных участников порядка 1000 человек. Моннан тыш майданда Татарстан Республикасының атказанган артисткасы Иркә, шулай ук Россия эстрадасы йолдызы Айова чыгыш ясаячак. Концерт программасыннан соң шәһәр халкын дискотека көтә. Традиция буенча бәйрәм салют белән тамамланачак. Ул кичке сәгать 9да була. Аннары шәһәр халкын һәм кунакларын шәһәр буйлап автобусларда кайтарачаклар. Вечером, после завершения праздничного салюта, необходимо организовать бесплатное автобусное движение, автобусами большой вместимости. Шулай ук шәһәр башлыгы җәмәгать куркынычсызлыгын, хокук тәртибен саклау югары дәрәҗәдә булырга тиешлегенә дә игътибар итте. Хокук сакчылары көчәйтелгән режимда эшләячәк. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сүзең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. МГЛУ имени Добролюбова ждет абитуриентов. Изучение 3 иностранных языков на любом направлении подготовки. Ждем вас в приемной комиссии по адресу улица Минина, дом 31А. МГЛУ – ваш путь к успеху.
Аттестованная и аккредитованная лаборатория ООО «Аттестационный пункт «Надежность» проводит механические испытания, металлографический и химический анализ металла, определение марки стали. Телефон 70 76 20.